Ларында бер җегет шалтырата миңа, Нижгар якларыннан туйга чакыра мине. Мин теге, Брат, салям, хәтерлисеңме, былтыр минем туйны алып барган идең, Фәнис дип инде. Хәтерлим, әйтәм. Менә сине туйга чакырма килим әле, ди. Яра, кемең өйләнә ди мине, былтыр бит моның туен. Мин үләнәм, ди. Ничек син әйтәм, син бит былтыр туйны, брат, яхшы катын булмады ул, әллә нәрсә булды ул шунда, ди. Менә катынны әти-әни дә ошатмады, ди. Ә сине ошаттылар алып баруыңны, ди. Давай, брат, мин әйтәм, Фәнис, мин әйтәм, мин, ну, мин алай булдыра алмыйм инде, хәзер мин әйтәм, син яшәп китә алмагач, как-то үземне гаепле дип саныйм. Ха, икенче як туганнарыңа мин әйтәм, бу аның сүзе булачак дип инде, хатының ягыннан э, ни әйтәче сүзе, бу баланың мин әйтәм, өченче туе була калса, өченчесенә дә бу алып бару өчен чакырачак иде дип әйтеп, сиңа кирәкме, юкмы дим мин. Матур булмый әйтәм, син бу теге икенче якка ошамый. Икенче якка да ошый, алар да сине көтә, просто бу катын теге катынның сеңлесе ди. Менә шундый хәлләр дә була икән тормышта. Ну, бармадым.